Сейшембе күні оңалықлары өз үшін башлап жіберді. Студияда Лина Хисматуллина, хайырлы кеш. Татарстанда янгынға қаршы қатғы режим кіртілі. Пиротехниканы сатушыларға һәм қоланушыларға қарата таләпләрін инди. Кіші көп жиылған орындарда балалар көз оңынан юғалырға, кісеге қорақлар кірерге мүмкін. Полиция беремнер уақытында уяу болырға шоқыра. 70-те де яш әлім. Үлкен яштегі шәһәрдәшләр сәламәтлекләрен нығыту үшін махсус клубқа йөри. Республикада янгынға қаршы махсус режим кіртілі. Сәуде орындарында пиротехника сатушыларына текшіре башладылар инде. Беремнерде салют һәм фейерверклар үшін шәһәрдә махсус орындар билгеләнде. Сатушыларда барлык товарға да сертификат булырга тиеш. Бу кибеттә исә документлар күп, шуңа күрә кирәкле кәгазне тиз генә табып булмый дип акландылар. Кибеттә пиротехника сатып алучылардан уратып алынган янгын сүндергечләр бар, видео күзәтү җайланмасы урнаштырылган. Оборудована пожарной сигнализацией, система пожаротушения «Буран», которая срабатывает при высоких температурах. Мы предупреждаем покупателей, что взрывать пиротехнические изделия можно в специально отведенных местах. Инспекторлар пиротехника сатып алганда аның куллану вакытын, сертификатын һәм рус телендә язылган куллануга күрсәтмә таләп итәргә куша. Янгынга каршы режим вакытында фейерверкларны җитештерү объектларыннан, кеше күп булган урыннардан еракта кулланырга кирәк. В период прошлого года травмы при использовании пиротехнических изделий получили 3 человека, из них 2 детей. Кроме этого, мы имеем уже один случай в этом году. Это Арский муниципальный район. Значит, мальчик 13 лет при использовании петарды получил ожоги бедра и руки первой и второй степени. Шалада пиротехниканы куллану урыннары итеп 4 мәйданны билгеләделәр. Булар Җиңү паркы, Шәһәр пляжы, Сарман тракты һәм Сидоровка бистәсендәге мәйдан. Янгынга каршы режимны бозучыларны штраф көтә. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа ел бәйрәмнәрендә полиция хезмәткәрләре шәһәрдәшләребезне уяу булырга чакыра. Быел тәртипне чаллы полициясе гарнизоны, форпост яшьләр берләшмәсе һәм сак оешмалары тәэмин итәчәк. Шәһәрдә корпоративлар, бакчаларда, мәктәпләрдә чыршы бәйрәмнәре башланды. Полиция хезмәткәрләре һәр чыршы ачылу тантанасы алдыннан территорияны тикшерә, җәмәгать тәртибен дә алар саклаячак. На весь период проведения новогодних мероприятий с 20 декабря по 15 января главная елка, это на площади Затлык, она будет взята под круглосуточную охрану. Охрана будет осуществляться как сотрудниками полиции, также и представителями частных охранных предприятий. Бәйрәм мәшәкатьләре белән кеше күп булган урыннарда балалар да югалырга мөмкин. Мондый очракта якындагы полиция пунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул һәр чыршы янында булачак. Бәйрәмнәр вакытында кисә караклары да активлаша. Быел шундый 78 очрак теркәлгән. В прошлом году было 121 преступление. Из них было у нас расследовано 41 карманная кража. Процент раскрытия составлял 27,5%. В настоящее время у нас из 78 26 расследовано. Раскрытие у нас составляет 41%. Әлеге җинаятьнең кимүе мошенникларның читтән торып эшләвенә дә бәйле. Полиция хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне һәр яклап уяу булырга чакыра. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда мәктәп укучыларының кышкы каникулы 2017 елның 25 декабрынан 2018 елның 7 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Татарстанның Мәгариф һәм фән министры урынбасары Лариса Сулейма бу хакта бүген министрлар кабинетында брифингта хәбәр итте. Шулай да кайбер белем бирү учреждениеләрендә каникул 2-3 көнгә соңрак та башланырга мөмкин. Бу мәсьәлә алар карамагында. Лариса Сулейма каникул чорында республиканың 31 районында 290 мәктәп яны лагере эше оештырылачагын, аларның 10,478 балага исәпләнгәнен әйтте. Шәһәрдәшләр салым инспекциясына 200 миллион сум акча тиеш. Бу сума 1 декабрьдән бирле барлыкка килгән. Бу көнне милек салымы түләүнең соңгы көне иде. Түләнергә тиешле 830 миллион сумнан бары тик 616 миллионы гына түләнелгән. Шуңа күрә салым инспекциясендә бу бурычларны үтәргә чакыралар. Бурычның күләмен белер өчен һәм түләүне башкарыр өчен салым түләүченең шәхси кабинетына керергә мөмкин. Шәһәр мэры белдерүенчә, 200 миллион сум ул бер балалар бакчасы яки төзекләндерелгән юл бәясе. Если этих денег нету, как выполнять те или иные задачи, которые стоят перед городским хозяйством? Без денег пока еще никто не придумал никаких рецептов, чтобы привести дорогу в нормативное состояние, дать освещение.
Приятно по хорошим дорогам ездить, предъявляя определенные претензии и имея определенные права. Давайте-ка о своих обязанностях немножко тоже подумаем. Шалу пенсионерлары көп кенә аурулардан саклану чарасын тапкан шәһәрнең берничә мәктәбендә сәламәтлек клублары эшләп килә. Эш вакытлары төрле. Безнең иҗат төркеме шатлык төркемендә булып кайтты. 2 айдан клуб 10 еллык юбилеен билгеләячәк. Биргә йөрүчеләр гимнастиканың файдасы турында сөйләде. Клубка нигездә 70 яшын тутырганнар йөри. Бу төркемгә беренче тапкыр килгәндә аларга да 60 кына булган. Иң өлкән спортчыларга 80 яшь. Гимнастика безгә яшәргә ярдәм итә ди пенсионерлар. Сәламәтлек яхшырды, үзебезне әйбәт хис итәбез диялар. Менә миңа 79 ел була, 1 январда. Мен үземне бик яхшы хис итәм. Һәр көнне иртән чыгабыз, сагат 5-тән сагат 7-гә кадәр 27-нче мәктәпнең спорт площадкасына скандинавский ходьба белән йөрибез. Әбиләрем бик риза. Күбесе даруларын әзрәттеләр инде. Ну, категория әбиләремнең берсе инсульттан, берсе операциядән, берсе инфаркттан. Менә шундый әбиләр белән без хәрәкәтлек алып барабыз. Ел сайын программага үзгәрешләр кертелә. Быел бодифлекс элементлары өстәлгән. Пенсионерларның теләкләре һәр вакытта исәпкә алына. Профилактика мы занимаемся по системе Нарбекова, по системе Ниши. Мы дыхательную гимнастику по системе Чалдерс используем. Тоже у нас несколько дыхательных упражнений есть. Поэтому, когда с ними разговариваешь, они как бы довольны. Установка идет не только на улучшение физического здоровья. Мы еще здесь поправляем свое духовное здоровье. Шатлык клубы һәр якшәмбе иртәнге 9-нчы яртыда 27-нче мәктәптә эшли. Пенсионерлар Скандинавия йөрү белән дә шөгыльләнә. Спортчылар яңа ел каникулларында да туктамаска ниятли. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Елгалардагы боз яңа ел фигураларын әзерләр өчен материал булып тора. Бүгеннән парк һәм скверларны боз скульптуралары белән бизи башладылар. Быел әлеге фигуралар соңрак урнаштырыла башлады. Гадәттә боз кисәкләрен ноябрь азагында әзерлиләр. Быел кыш соң килү сәбәпле эшләр дә соң башланды. Шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре пляж территориясына бүген чыкты. Биредә боз фигуралар ясарлык канунлыкта, әмма шулай да бик чыдам түгел. 2 слоя, один имеет белую окраску, это у нас непрочный, пористый лед. В этом году ледостав был поздний, это повлияло на вот эту структуру льда. Это повлияло на то, что лед у нас представляет собой опасность. И тем более при проведении таких сложных работ, когда происходит скопление людей и техники на одном участке, естественно, имеет большой фактор опасности. Скульптуралар өчен боз калынлыгы 15 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Блокларны эшкәртәләр һәм кирәкле участокларга илтәләр. Алардан лабиринтлар, таулар, фигуралар ясыйлар. Безгә примерно 15 мең штук ашарга кирәк, кисәргә, хәзерләргә. Без 7-10 көн эчендә буларны әзерләп җибәрәбез. Киләсе атнада шәһәрдәшләр фигураларны Азатлык мәйданында һәм Боровецкий бульварында күрә алачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает широкий спектр исследований по магнитной и компьютерной томографии, диагностика всего организма, томография без облучения, УЗИ сосудов, вен, сердца, консультация высококвалифицированных специалистов, психотерапевт, кардиолог-ритмолог, невролог, невропатолог. ТАТ-клиник. 21 декабря. Органный зал. Зимний фестиваль. Рождественская музыка в исполнении лучшего органиста Европы Романа Перуцки, Польша. Торопись за подарками! Корпорации Центр Селдом новогодний кредит. 2-метровый холодильник Hotpoint Ariston No Frost за 1166 рублей в месяц. Корпорация Центр Селдом. Все как для своих.